Халкыбыз курылмады насипка, бүленсәк тә белгелемез дөньяга, килеп инде бармызны да бер үпкә, кайтарыйк батыр атны Ныгайга. Даладай киң, даладай озын, даладай моңсу, үзәкләрне үзәрлек, әши тәкъдиргә уралган бу сүзләр татарның бөек тарихы китабыннан саркып чыга. Ярсу атлар чапкан, моңсу сырнай авазлары яңгыраган, инксез-чиксез ай далаларда кайчандыр кышлаудан җәйләүләргә, җәйләүдән янә кышлауга даланы иңләп буйлап, олы юлларның як-ягына сибелеп яшәгән бит халкыбыз. Ыруы белән бер олы кәрван булырдай татарның нәсел тукымнары иде бит бу. Бөек дала, Нугай иле халкыбызга күпме мәшһүр шәхесләр биргән, дастаннарга кергән, җирне селкеткән батырларыбыз, шөһрәтле галимнәребез, данлыклы мырзаларыбыз һәм аларның кызлары, халыкның мәңгелек сөюенә күмелгән патшабикеләребез. Кара язмышка дучар булган аларның бөек исемнәрен татар халкыбыз тарихыннан күпме генә аерырга тырышмасыннар. Юксынудан җансызланган бөек дала, Ныгай йорты, Мангыт иле әле дә бу хәтергә күмелеп яши. Кова мойында атшабыслар, даңырларында көп йылқылар, емеске толы тоғайлар, онда яшайдылар ноғайлар. Тау халкы таусыз, дала халкы жырусыз яши алмаз диләр. Ай дала иле, Ныгай иле, кайчандыр жыручылар, бәйчеләр, мөхтәбәр хататлар, шагыйрьләр, мурзалар вә бәйләр, казыйлар, әмирләр, мәхәббәт тулпарлар, бөркетләр вә тилгәннәр, бар җиһанны селкеткән батырлар, тулган айдай сылу кызлар иле иде. Ошы кырые булмаган даладай киң, даладай якын да, даладай ерак та бу тарихыбыз. Әши җилләрдә өзгәләнгән, сырнай моңына уралган, калепләрне битәрләгән аның язмышы, татар Ныгай халкы сагышы. Ныгай дала, олы дала, кән яйылып созылган, шәт кыйырып алмаган, төбөлөрө мыңлаган. Юсупты болғанды Юсуп мырза хан. Ол заманында қызын Сүйінбекке берген Сүйінбекке берген. О да бізге де, сізге де юкон сүйіні сөкірімік, халқымызды көтерген, сіз бетті, біз бетті болсын. Шулай. Халкыбыз хәтереннән мәңге җуелмас Ныгай әмире Йосыф бәкнең сөйкле кызы, Казан хан бикәбез Сөембикәбез, милләтебезнең данын, шөһрәтен, горурлыгын, батырлыгын, нәфислеген, бар күркәм сыйфатларын үз иткән милләт анасы. Ай дала кочагыннан чыккан бит. Әмма Ныгай даласы тарихка Сөембикә кебек, исемнәре дастаннарга кергән Шура батыр кебек данлыклы затларны гына түгел, Исмагыйль Мирза кебек кара туннарны, шымчыларны тудырган ана дала да ул. Дөрес әйткәндә, Ныгайлар шул татарлар инде алар, Алтын Урда чорыннан калган. Башка яклардан килеп караганда да уртаклар бик зур. Мәсәлән, Көнбаш Башкортстанда һәм Актаныш якларында безнең Көнчыгыш Татарстанда сезон да күрәсез, гәрәйләр, кыргызлар рулары, бурулар шулай ук, алар татар теллеләр. Кайбердә башкорт язылган, кайбердә татар дип язылган. Алар дугайлар ичендә дә булганнар. Шуңа күрә монда Ныгай урдасы бит 1630 елларда гына киткән Урал буйларыннан, Идел буйларыннан. Алар монда Ныгай татарлары булып йөргәннәр. Ныгай дөрес булганын ди шәхес. Бу инде күренекле шәхес булган Алтын Урдада, ләкин Ныгайның әтисе татар исеме булган. Шуңа күрә беренчедән минем әйтәсем килә, ул чорда ук татар этноним гына түгел, исем буларак та бик популяр булган. Һәм инде ул этноним буларак менә шул теге русча әйтелер бит әле, элита димиме. Бу инде әлбәттә элита булган. Һәм чыганакларда Ныгай дигән этноним термин бик ешканак булганмаганнар, күбрәк Ныгай татарлары дип биргәннәр. Менә мәсәлән 16 гасырның беренче яртысында бик күренекле Австрия подданные, бу инде дипломат Сигизмунд Гермештейн дигән кеше, менә аның китабында ул Казанда, Мәскәүдә булган, ул Казанда булган,
Астраханьга кадәр барып җиткән дип әйтергә була. Менә шуның китабында туп-туры яза ул. Менә Касимовский татары, Касим татарлары, Казанский татары, Казан татарлары, Кырым татарлары, Астраханский татары һәм Нугай татарлары дип бирә. Сөембикә аннан бар. Хәтта карыйбыз күп кенә, бәлки, иң күп өлеше Казан ханнарының барсы да Нугайлардан кыз алганнар. Ни өчен? Чөнки Нугайлар күчмән һәм гаскәр бирәләр, хезмәт итәләр. Хәтта Казан ханлыгының Нугай улысы да бар, килеп хезмәткә алалар. Әлбәттә, бу көч аларга кирәк. Әмма каршылыклар да дәвам иткән. Ул менә шундый булган, ул каршылыкны инде соңыннан әлбәттә Мәскәү бик яхшы кулланган, бер-берсенә төшергән. Менә шундый Алтын Урда тарала һәм каршылыклы сәясәттә дәвам итә. Соңыннан инде ул татар ханлыкларын бетүендә, басып алуында да бер үз ролен уйный инде әлбәттә. Наның дәүләте шушылай. Соңыннан алар киңәйтәләр, бу җирләрне дә теге үз кулласларына алалар. Соңыннан инде казаклар белән сугыш һәм казаклар бу территориясын алгач, алар бу якларга күчәләр. Һәм монда менә 7 сан дигән, 7 ру, 7 сан, аннан Буджакка хәтле һәм бер өлеше Кырымга кирәк, Кырым ханнарына буйсына һәм Кырым татарларының бер өлешенә әйләнеп китәләр. Буджак татарлары эченә дә кирип китәләр. Һәм бер өлеше менә Кавказда кала. Казан ханлыгы яулап алынгач, күп тә үтми, дала киңлегендә, хөрлегендә, иркенендә яшәргә күнеккән, кайчандыр бөек дәүләт Алтын Урданың валчыкларына калган, әмма сан ягыннан әле дә шактый ишле булган 17нче гасыр башында кайбер тарихчылар исәпләүенчә 3 миллион тәшкил иткән халык Идел Урал буйларыннан Төньяк Кавказ ягына агыла башлый. Бу бөек күченеш дәврләрендә Дон һәм Кубан елгалары буйларына килеп төпләнгәннәре, Кубан татарлары, Кубан нугайлары, татар нугайлары исемендә тарихка кирип кала. Бу халыкның булмышына, көн күрешенә күчмәнлек сыйфатлары шактый тирән береккән булса да, урта гасыр цивилизациясын булдырган, шәһәрләр төзегән борынгы ата-бабаларыбызның гырыфы шалымнары да Эльбрус тауы итәгендә күренә башлый. Ну, это знаковое место, да? Это историческое место. Вот по этой местности в средние века проходил Великий Шелковый путь. Вот, Ебек Йолу нагайцы, как называют. Ебек Йолу, Ебек Шелк. И, значит, караваны проходили вот здесь, торговые. Вот здесь стояла старинная Ногайская крепость, Беркетпе. Міне бұлайларда енена таулардың ойында етегінде оқ тигенден юртта болған оқ тиген деген тауда бар ол жерде ойға түссек міне тереклердің арғы яғында оқ тиген деп айтылған. Дала белән офык кисешкән җирдә Нугай татарлары мәгънәле бергәлеккә һәм бөеклеккә ишарә иткән, шәһәр цивилизациясенең асыл ташлары булган Кырым, Казан, Сарай, Болгар калаларыннан Түбән Идел шәһәрләреннән үрнәк, күчермә алыптыр. Ак таштан, ак кирмән, Ажы кала төзи. Аның үзәге йөзек кашы ак мәчет була. Ажы кала Мәккәгә барган мөсафирләргә хәер фатиха биргән. Юл газабы, гүр газабына сабырлык канатларын иңдергән, халык арасында изгеләрдән саналган урын була. Әмма иң аянышы, халыкның хәтерен биләгән, риваятләргә кергән, башларын күккә орындырган бу тарих ташларын инде күптән җилләр кубарган да җиргә сеңдергән. Ә бит монда һәр таш ул нәрсә турындадыр әйтә, әйме? Һәр таш Нугайның өзенең борынгы тарихы хакында, бай гадәтләре хакында, мәдәнияты хакында, санияты хакында хабарлайлар. Өкүнүшкө бүгүнгүндө ясы кичкей балалар, окуучулар ол затларды билмейдилер. Йоюп барамыз күндөн күнгө со халкыбыздын бас байлыгын, биздин бас борушубуз жазуучулардын, алимдердин, журналисттердин, этнографтардын дегендей со затларды бир йымыркка жыйнап, міне маңыз алыңыз деп азыр затты берсек, олар жутпа керек со затты. Икон халк аулы Нугайча зур халык дигәнне аңлата. Карачай Ширкәс Республикасының Нугайлар күпләп яшәгән иң зур салаларның берсе. Бүген биредә 5000гә якын халык яши. Тарихи, милли үзәгеннән шактый ерак караларга киткән халыкның язмышы шактый аянычлы була. 19нчы гасыр башында 800 мең Нугай халкы зур фаҗигагә тарый. Йортыннан, җиреннән, бар мал-мөлкәтеннән мәхрүм калып, Төркиягә куыла. Халык язмышы, китап
язмышы диләр. Җырга моңга, бәйткә, шигырьгә мөкиббән булган ныгай татарларының бай мирасы шулай эссез югала. Янға дарман манан еділ ерлерде, айттырылған қап тауларға белгілі, бұрын заман ноғай халқын яшаған, бейлеп дәрия ердің yüzін ерулі, яйық манан азау еділбес тамақ, болған еді елі өктем ноғайдың, таза қанлы, ақ табанлы арғымақ, япқан еді yüzін еркін тоғайдың. Қайда енді термелерін кең құрып, еркініне яшаған күн ноғайым, елқылары құба шаңды боратып, яшаған күн, батырларым, сіз қайда? Ол бетіне ноғайлардың язмышы бек аяныш. Алар бірнеше ғасыр бойы шындықты бұл далалардан, Кавказ бойын далалардан қысырқлап шығарылалар. Башталар Қырым хандығына қосыла, андан соң Қырымнан Рустар басымасынан кетерге мәжбүр болалар. Көп күні ноғайлар көшіп кете ғұмумен Түркиеге. Андалар бүгінде исән саулар, тірек бұл берелерінде халбуки. Енді Қырым янында қалғандары әкіріндеп Қырым татарлары білен қосылып, Қырым татарларының бір дала татарлары исеміне астындағы түркіміне айленелер. Аларны белгілейінде кері ноғайға айландырып болмай. О бізден ноғайда алдыңыдай мына орысларда неде летопислер нелер қайда мына церковьте неде язатандай бізден ноғайда язу историяларға қалмаған. Не үшін қолмаған? Ауыздан ауызға ғана? Ауыздан ауызлама ғаған. Көп нелер yazılganlarda harfleri Arap harflerine yazılan. O Arap harflerine yazılgan neler kitaplarda neler başlangan zamanda bir gerçeklerin komgundur. Korkup ne vardı Kur'an çıksa ne saketip kapaytan sürgün koyu vergenler beşilka. Sonra hep көп neler yazılgan neler yayıtılgan. Köpgenler indi. Onu bir gerçekler ondan sonra Sovetski zamanlarda bir gerçekler Arap harflerini okup bilmeyenler Olar nauda Kur'an ne de religiozny naş durman dep olarda көп neler yok bontonun bizim tariximizde. Күпме таланып, кырылып та, кискен сайын үсіп шыққан, шапқан сайын қалқып шыққан бит ноғайлар. Ни ғажап, Түрки халыкларының бай шигъри мирасын үз ішіне сіңдірген, уртак бабаларыбызның шомлы үткәнен, киләчәк язмышын, рухи яшәешен чагылдырган Идегәй дастанының ноғай телендә 13 варианты сакланып калган. Кайчандыр бер канат астында яшәткән, бер телгә китерткен, гомуми мирасны туплауга ярдәм иткән, татар һәм ноғай халыкларын берләштергән дахи яткәрбез бит ул. Кубогын асын білесме дебеді. Ботасы өлген түйедей, бозғай беріп андаянбай толғайды. Құлыны өлген биедей, кісней беріп андаянбай толғайды. Мен ерауман, бетегелі ерде отау құрарман. Нағашам менім қары ерау келгенші, мен иманта тұрарман. Нағашам менім қары ерау келген соң. Қол қаусырап, тіз бүгіп, тіз астына берк сауып, тажым қыла тұрарман. Алтын Орда шырына қалған татарының бір кесе алып баруға керек. Шуңа көрә біздің ортақ мәдениетті зор бет. Әгер де ашып қарасаң ноғайлардың фольклорын, анда Шора Батыр дастаны да бар, Шыра дастаны, Идегәйне әйтмейм дә инде, Идегәйдә вариантлары бик күп. Башка ортақ фольклор әсәрләре бездә бар. Ошо ортақ асырдан қалған милли байлыгыбыз, билгеле менә мин аны әйтәм. Безнең фольклорны бастырган вакытта ноғайларны төшереп калдырырга ярамый. Чөнки анда кайбы бездә булмаган материаллар да бар. Менә иң кызыгы безнең Шора Батырның шәҗәрәсе монда Казан ягында бик күп буынлы түгел. Ноғайларның шәҗәрәсендә анда 15-нче гасырга кадәр барган шәҗәрә бар Шора Батырның. Ягъни шул ук бер шәхесләр хәрәкәт итәләр. Генә сырат мустақим сырат алладин талейшим غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Йөзәр еллар аяк астында, бер генә дә уталмыйча, шамасыз үрчигән, куйрып үскән үләннәр арасында, сукмаксыз эссез калган тарафта, мәңгелек моңга күмелгән җирләрдә, заманалар шактый үтүдән мүк белән капланган, искиреп җимерелгән, кыйшайган, шалшайган, муртайган, хәрефләре ашалган борынгы кабер ташлары ята. Авыл халкының бу ташларны укырлык гыйлемлеге юк. Төбәк галимнәренең дә бу мираска артык исе китми, үзеңнеке, үзеңә генә кадерле шул. Зираттан мин татар бармы дип сурайым,
Ала алмасам яхшы явап, елайым, тынсыз кабер ташларының формасыннан, анда сакланып калган билгеләреннән, бизәкләрдән, тамгалардан, сүзләрдән бу истәлекләрнең яшерен мәгънәсен аңлагандай буласың. Язу калыплары алар бер үк типта, безнең татарларда алар аерылып тора. Шул язу калыбы буенча да без тел буенча да үзебезнең ташларыбызны таный алабыз. Кайда гына булса да, кая гына китсәк тә, төрле шит җирләрдә барсак та, менә бу безнең татар ташы бит дип әйтә алабыз. Мәсәлән, төп билгесе нәрсә? Мәсәлән, формалары буенча инде, бездә инде аны формалары учлы, шундый өске ягы учлы ташларда булган, түгәрәк сыман ташларда булган. Шулай ниндидә бош киеменә охшатылган өстлекләрдә, бош шикелле формаларда булган ташларда инде. Соңыннан орнаментлар бездә ой, кояш, йолдыз кебек бизәкләр таралган. Нәрсәне аңлаталар? Тамырларыбыз бер икәнне күрсәтә. Алтын Урдадан килгән тамырларыбыз безнең дәвам иткән үзебезнең традицияләребездә дә. Һәр халыкның мәдәнияте, заты, белеме, күңел яктысы аның милли холкында чагыла. Нигез йортының бәрәкәтен, җирнең муллыгын чагылдырган тулпар атлар, җитез аргамаклар, йөрәк түреннән чыккан гасырларда югалмаган татар белән Ногайны берләштергән уртак мәхәббәт, уртак сөенеч. Ногай халкының милли ашларының башы булган майлы да, баллы да, татлы да, данлы да, данлыклы да Ногай чәе татарның күчмәнлек дәверенә караган тарихын өйрәнер өчен менә дигән сәбәп тә, менә дигән сабак та. Ногай халкында гына бу чәйнең берничә дистә ясалыш төре сакланып калган. Ике төрле файдасы бар. Салкында жылыта, эсседә суыта. Һәм Ногай халкы димәк ул бик борынгыдан кунакчыл. Кунакчы сөйтән адет бар Ногайда. Ногайдың адетләре бек күп. Ногай халкымыз бек бай халк. Аз заманда да қонақ кеседе сүйерлер, қолынан кеммен келіп ядамласадылар. Бір заманда да біреуменде, бір халықпанда, бір неменде неткен жоқлар таласып, ұрсып, оны бізде жоқ Ноғайда. Ноғай халық бек яныплы, бек Йымшақ халық. Да. Кавемнәребезнең туганлыгын, якынлыгын меңләгән үткенче халыклар арасындагы бу туганлыкны, якынлыкны күңел почмакларына беркетелгән туган телебез аша абайларга шәйләп алырга мөмкин. Ногай белән татарга тылмаш кирәкми. Ногай теле төрки телләр арасында татарга иң якын булган телләр исәбендә. Бер Казаннан чыккан халкыбыз, ол белгеле. Тарихымызда да айтылады о зат, өзіміздің еслерімізде де бар, балаларымызға да айтамыз келе атырған ясияуқаға да. Біз татарлар болсын, ноғайлар болсын, бәрімізде бір Қазаннан шығып, яшаған халық біз емсуға көрі тілімізде бір, янымызда бір, қанымызда бір, дінімізде бір. Әмма дөньяда глобальләшү процесслары халыкларны йотып, изеп барган заманнарда һәр беребез үз язмышыбызны көч-хәл белән киндер тарткан тегермән кебек шыгыр-шыгыр тартабыз. Нишләргә дә белмичә халыкларының үзгәләнгән чаклары бит. Ортак сораулар бар. Ул тел яктан менә кичкәй балаларыбыз өсеп келе атыргандар. Басында Ногай телендә сөйләп өспей, орыс тілінде өсөділер, сөйлеп басылайдылар. Ол бек осал зат, ол заттан біз каршегіміз кішкейден балаларымызға балалар бауында, детский садларда да, мектеплерде де айтпаға сүйеміз әрдайымда. Сол заттан каршегіміз бірнеше елдан о зат әлде икон болып, икон құрылтайларда да айтылып, ару, йорықпан бар яқтып білемен. Икон құрылтайлар, зур құрылтайларда деген сөз инде, әйме? Демек, ул әйтілерге тиеш? Айтыларға тиеш, конечно. Неге десе, тілсіз халық яны жоқ. Тілсіз bizim yanımızda кетеді. Соға көре тіл өйтілса, әдет те жоқ, тербия да жоқ, маданият та жоқ, саният та жоқ, бір зат та жоқ. Соға көре тілмен байланыслы бәр затта
тіліміз болмау керек, сөйлемеу керек, кішкей балалар сөйлемеу керек тілде. Тіл жоғалса, халқымызда, миллетімізде жоғалмау болады. Сөйткен заманда тіл миллеттің бас байлығы деп санаймын. Тілі жоқтың халқы да жоқ деп атайлар бұрын айтып кеткендер. Яғни сол ата бабаларымыздан келген асыл байлығымызды бүгінде сақлау, ол біздің бас борышымыз. Мәсьәлә атның муенына тагылган кыңгырау кебек кая барсаң да кыңгырап сиздереп ала. Гыйлем сарайлары булмаганда, бер юлдан барырга өндәүчесе юк булганда, юллар тар сукмаклар иссез калганда, төрле кавымнардан чыккан бер милләт балаларын заманалар айыра шул. Советлар заманыннан ук мәгънәле бергәлектән татардан читләшкән, чигенгән, әллә инде читләштерелгән һәм дә чигендерелгән нибары 100 меңгә калган Ныгай халкының тавышын, тынын, сулышын кем ишетер? Мәктәптә дә менә бу авылның мәктәбендә Ныгай теле өйрәнеләме, юкмы? Сосы авылда, Адил халк авылында, менің туған йортымда, Аллаға шүкір, бүгінгі күнде 2000-ға юк Ныгайлар яшайдылар. Сосы ортақ білмендіру мектебінде Ныгай тілі оқылады. Мында мектепте Аллаға шүкір 100-ден артық бала оқидылар. Бүгінгі біз заманlarda балалардың саны көп еді. Өкінішке соңғы елларда bizim халқымызды қинайтаны бір зат. Ол миграция. Миграция дегеннің мәнесі Ныгайлар көбісінше құлық таппағаннан, ару қиынақ таппағаннан кетеділер керу регионларына құлық өтпеге. Ханты-Мансийск автономиялы округuna, Ямал-Ненец автономиялы округuna, сондай болып қыралымыздың бас қаласы Москва қаласына кетеділер, көп ерлерде істейділер. Ошалган, ойрылган, бүленгәннәрнең күңеленә хәзер инде күлмәк кидертеп булмас шул. Татардан башка кем аңлый алыр бу таркаулыкның хафасын, кайгысын, фаҗигасын? Колакка, зихенгә, калбкә әлле дә иңә барган бу галәмәтне. Безнең казак тугандаш халык бит инде алар да менә бу татар тарихын үзенә ничектер теге приватизировать итәләр дип әйтәсем килә. Менә шул Ныгай татарларның тарихын безнең мин шаккаттым бер пандемияга кадәр үзеп нидә Казакстанда булганда, анда бит инде Сөембикә урамы бар. Ох, мәйтәм, молодцы җегетләр. Менә татар ханбикәнең исемен биргәнсез, алар миңа бик аптырап, татар түгел ул казак кызы. Бу казаклар туктагыз әле мәйтәм, ул Ныгай урдасыннан Казанда идарә иткән. Ул шунда туган гына, ул шунда яшәгән генә, ләкин ул казак кызы. Совет чорында мин заманында Мәгариф министрлыгында эшләгән идем, дәреслектәр бүлегендә. Biz bilesizmi, zor tirajlar bilen tatar tili dersliklerin, tatar tarihi dersliklerin Başkırstan'a, Yekaterinburg ülkesine, Astran ülkesine bir zor tirajlar bilen jiberedirik. O vaqtda demek milli mektepler bolgan. Onda tatar tarihini öğrengenler, tatar tilini öğrengenler. Kişini hem halkını mühit terbiyeli. Bu mühit bulmagaç onlarsın şunun bilen bitede ol. Milli ong da bite, til de bite. En munda mühimi ol milli ong. Кайчандыр бер милләт исме астында яралган бу тарихыбыз юкка сарыф ителсә дә, аның тирән тамырлары әле дә күзләрне камаштырып көлтә-көлтә нур булып шәшерәп чыга. Очы-кырые булмаган даладай якында, даладай еракта Ныгайбыз. Үткәнебез бер, бүгенгесе аеры, киләчәкләр билгесез. Булгарлар, мишәрләр, керәшеннәр, Ныгайлар, Әчтерханнар, Себерләр, Рәзәннәр, тыштан гына бер халык, 100 милләт, 150 тел дигән сафсатага, вәсвәсәгә бирелеп, тар сукмакка калып, шул тар сукмактан үз эзләрен эзләп киткәннәр тарих битләрендә югала. Бу заманнар күпме генә айрырга, кайрырга тырышмасын, бар табигатьне илаһи хәрәкәткә китерүче көч халыкның теле, хәтере булганда, җил дауыллардан тамырларыбызга ябышып исән калырга була бит. Нәсел агачларын, исән тармакларын, шыбык очларын барлап, бәйләп кушарга, бер чыбыркы итеп бәйләргә, бер халык итеп оешып,
ут ушакларыбызны яңартырга, үз артыбыздан сүнгән, сүрелгән маякларыбызны инде хәзер безгә кабызырга вакыттыр.